Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Шалының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары илдә беренчеләрдән булып уникаль операция ясады. Пациентның гомерен саклап калу өчен озак тырыштылар. Күкрәк һәм корсак тирәлегенә зыян китермичә генә протез куйдылар. Операциянең уникальлеге нәрсәдә? Без дә кызыксындык. Ютазы районынан 50 яшьлек пациентның хәле бик шәптән булмый. Күкрәк, корсак тирәләрендә күп эзлегүләр күзәтелә. Табиблар протез куярга дигән карарга килә. Бу эшне этаплап башкаралар. Беренче тапкыр табиблар аортаны тулысынча тере синтетикага алыштыра алган. Белгечләр телендә моны аортаны агач кәүсәсе, кан тамырларын тереклек өчен мөһим органнарны туендыручы ботак дип аңлаталар. Уникальность нашей технологии, уникальность технологии, которая запатентована в БСМП, она называется NBC-техник. Хастаханәдә патентланган безнең технология бик уникаль. Аның асылы шунда, бу кәүсәне пластик торбага алмаштырудан, шул вакытта ботаклар буенча бөтен кан агымын саклап калудан гыйбарәт. Чаллы табибларның уникаль технологиясе турында Лейпциг, Барселона конференцияларында да фикер алыштылар. Хәзер аны чит илләрдә кулланалар. Протез баш миен, бөерләрне кан белән тәэмин итү функциясендә үти. Организмның бөтенлеген саклап кала. Без уң һәм сул як кулларда кан артерияләре эшен активлаштыра алдык. Шуның нәтиҗәсендә организм эшчәнлеген тәэмин итүче әгъзалар, бөер, ашканәл тузынулары тиешле нормага килә. Кан йөрү яхшыра. Кан артериялары эшчәнлеге 5-10 минутка туктатыла. Соңгы хәлиткеч этап 7 сәгать дәвам итеп уңышлы тәмамлана. Хәзер авыру үзен яхшы хис итә. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы.